Балаларның мәктәптә дөрес туклануы ата-аналар укытучыларны борчыган мөһим мәсьәләләрнең берсе. 7 апрельдән һәр белем бирү йортында мәктәп укучылары өчен бер тапкыр, авылдан килеп укучылар һәм озынайтылган көн төркеменә калучы балаларга 2 тапкыр туклану оештырылды. 8 апрельдән мәктәбебездә ошол бер генә тапкырга калдырылды. Әтияниләрнең һәм укучыларның теләкләрен истәтеп комплекслы обед тулыландырылды. Безнең иртән инде балалар ботканы бик яратып ашамыйлар иде. Хәзер инде боткалар киметелде, баш киметелде. Инде менә бер тапкыр ашау инде тулыландырылды. Җиләк-җимеш белән сыр, май, выпечка, печенье и шәйберләр өстәлде. Күп бала иртәнге ботканы ашамый, шактый ризык әрәм була. Бер тапкыр ашатуга килгәндә, балаларга бирелүче ризыкларның грамнары арттырылды. Менюга сыр, ватрушка, салатлар өстәлгән. Biz indi bir güne oşatuğa kuşunu umayladık bir bilemiz indi. Toplukla. Tengi zavtırıklara butqa oşamagan bala. Ol indi abetta mine şu vakitte rehatlendirip birilgen rizikni ol indi boşay. Üstelde indi bizge sırlar üstelde. Salatlar üstelde. Bizden indi yaman yıldan soň salatlar bitken idi. Mine hazır biz indi panasiyonny sır da beremiz, salat da beremiz, bir vtaroy da beremiz. Балаларга ризыклар мәктәп ашханаларында әзерләнә. Дүшәмбе укучылар тавык әтлите белән карабодай, пешерелгән яшел борчак ашады. Сишәмбе көнне пешекчеләр запеканка әзерләде. Мәктәптә бик тәмле итеп ашаталар. Бүген иртән безгә бирделәр карабодай, котлет һәм борчак. Мин тәмле итеп ашыйм, апалар тәмле итеп пешерәләр. Бер тапкыр туклану менюсында күпчелек икенче ашлар каралган. Атнага бер тапкыр сок, алма һәм камыр ризыгы биреләчәк. Менюны мәктәпнең рәсми сайтыннан да карап була. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөсем телевидениесе.